Сәлем дуслар! Сезнең экраннарда яшик тавышы тапшыруы. Һәм мин Мөнир Рахмаев. Бары тик бу тапшыруда сез яшь талантларның иҗат җимешләрен ишетә аласыз. Ишетеп кенә түгел, алар белән якынрак танышып үтә аласыз. Бүген халыкара китаплар көне. Шуңа күрә без резидентларыбызның яраткан китаплары, авторлары турында сөйләшербез. Киттек. Хит парадыбызның кагыйдәләре буенча һәр атна иң аз тавышлар җыйган резидентыбыз 10нчы позициядән төшеп кала. Кем белән бүген саубулашабыз? Игътибар экраннарга. Сеңдәме язгы тюльпан тотып, килгән идем тәкъдим ясарга. Мин бәхетле бары синең белән, бу тормышка аяк басканга. Тюльпаннар ул безнең сөйгеле, яз сулышы һаман исемдә. Тюльпаннарга күмәмәле сине, тагын бер кат туган көнеңгә. Тюльпаннар ул безнең сөйгеле, яз сулышы һаман исемдә. Тюльпаннарга күмәмәле сине, тагын бер кат туган көнеңгә. Яшьлек тавышына өр-яңа резидент аяк баса. Аның белән якынрак танышыр өчен игътибарыбызны экраннарга юнәлтик. Çiçekleri solmaz gülüm ol biti bizning мәхәббәт. Toyup şuşu güzel hisni yaşavları min rəxət. Sin mina, min sina qadirli, matur jaritik ömrünü. Anlada güzlər, kirəkmi süzlər, bəxtdən yüzler. Sin mina, min sina qadirli, matur jaritik ömrünü. Anlada güzlər, kirəkmi süzlər, bəxtdən yüzler. Ялкынга тиң мәхәббәтнең тылсымлыдыр назлары, шау чәчәккә күмелгән бит яшьлегебез язлары. Син миңа, мин сиңа кадерле, матур җыр итик гомерне. Аңлата күзләр, кирәкми сүзләр, бәхеттән yüzler. Şayanım sin asıl kışın, ömrümnің balıqışı, мәхәббәтін күлләрінің син бити yüzər акышы. Син миңа, мин сиңа кадерле, матур җыр итик гомерне. Аңлата күзләр, кирәкми сүзләр, бәхеттән yüzler. Sin mиңа, min сиңа кадерле, матур җыр итик гомерне. Аңлата күзләр, кирәкми сүзләр, бәхеттән yüzler. Бәхеттән yüzler.
Келесі резидентларыбыз Динара һәм Руслан икесе дә китаплар укырга яраталар. Икесе дә Михаил Булгаковның «Мастер и Маргарита» романын яраталар. Тамашачыларның күпләре аларны пар дип уйларга мөмкин, ләкин мин ачыклык кертәргә ашыгам. Алар пар түгел, бары тик иҗатташ дуслар. Әлеге дуэт өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерда тавыш 033 коды белән SMS-лар җибәрегез. Хәзер сүз Толсын триосы турында. Бу триода катнашкан кызлар бик укымышлы. Алсу мәсәлән бик Михаил Булгаковның «Мастер и Маргарита» романын ярата. А Эльвира Антуан де Сент-Экзюперинең «Маленький принц» әсәрен ярата.
Кызларның җыры өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Исемнәрең таң йылдызы, әле тудыңмы таңда? Арабызда сөю күпере, икебез ике ярда. Ага сулар, суларда бие йылдыз, икебез ике ярда бир. Һәр ярда берәр йылдыз. Болындагы чәчәкләрне сиңа дип җыйдым таңда. Ниләрдер җырлады чишмә, ни тыңламадык шунда. Ага сулар, суларда бие йылдыз, икебез ике ярда бир. Һәр ярда берәр йылдыз. Дәрьяга кырказы ялгыз, ялгыз төшкәндер таңда. Карада шул кырказына, минем хәлемне аңла. Ага сулар, суларда бие йылдыз, икебез ике ярда бир. Һәр ярда берәр йылдыз. Ага сулар, суларда бие йылдыз, икебез ике ярда бир. Һәр ярда берәр йылдыз. Киләсе резидентыбыз Мәхәббәт тиңсез байлык җырының башкаручысы Лилия Яруллина. Ул мөнәсәбәтләр психологиясы турында китаплар укырга ярата. Робин Шармның «Кто заплачет, когда ты умрешь» дип исемләнгән китабын аның иң яратканы. Лилияның коды 034. Шушы кодны тавыш дип башлап, 1320 номерына язып җибәреп тавыш биреп була. Актив булыгыз. Сарайыңда алтын мәрҗән, сатылган наз дөньясы. Падишаһым
Асу Валиуллина һәр көн укырга тырыша. Әлеге вакытта ул Зифа Кадыровның «Көтеп узган гомер» дигән китабын укый. Кайчакта укуга бирелеп, төн җиткәнен сизми дә калам, дип сөйләде Асу. Аның «Әллә нигә сине яратам» җыры өчен тавыш бирү өчен 1320 номерына тавыш 030 коды белән SMS хәбәрләр җибәрергә кирәк.
Озған атланың премьерасы Рәзил Исмағилев ғымымен китаплар оқырға бик яратмый. Әммә оқырға тырыша. Әлгі вақытта Зифа Кадырованың «Синсіз келген язылар» китабын оқу білән мәшгүл. Аның жырышын тауыш берерге тірәсәгіз, 1320 номерна тауыш деп башлап 037 кодын язып жіберерге керек. Күңелім туңған шақыларда жылытасың назы беріп, бәғірімні сағышы тілісе әрітәсің келгенә сүйіп, yazımışı yazıған buranlarını adашмыйша үтсәк идек, ғүмірлерінің азағына икәуі бірге жетсәк идек. Yazımışı yazıған buranlarını adашмыйша үтсәк идек, ғүмірлерінің azağına икәуі бірге жетсәк идек. Күзләріңнән нұр сибелә, көктәге йылдыз кебек, елмаюың илхам бирә, күңлем китсә бераз кителеп. Yazımышы yazыған бураннарыны адашмыйша үтсәк идек, ғүмірлерінің азағына икәуі бірге жетсәк идек. Қамшысы тек сенегіне, жанда туған жырларының бары сенегіне ұяттың, шертіп көңілемі қыларына. Yazımышы yazыған бураннарыны адашмыйша үтсәк идек, ғүмірлерінің азағына икәуі бірге жетсәк идек. Yazмышы yazыған бураннарыны адашмыйша үтсәк идек, ғүмірлерінің азағына икәуі бірге жетсәк идек, икәуі бірге жетсәк идек, икәуі бірге жетсәк идек. Хатын қызлар барлық жанрлардан мәхәббәт турында романнарны үстін қоя деген фикір йөри. Ләкин бу Алсугөл турында түгел. Ул энциклопедиялар укырга ярата. Менә шундый үзенчәлекле безнең президентыбыз. Аның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 032 коды белән SMS хәбәрләр җибәрегез.
Фәрүзә Сәфәргалиеваның вакыты бик әз. Шул сәбәпле китапларны да бик сирәк укый. Барлык жанрлардан романнар, кеше тормышы турында китапларны ул истин күрә. Төшемә кер әле җыр өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 036 коды белән SMS хәбәрләр юллагыз. 3нче урынны яулаучы клип. Хатларын укыймада яңадан моңланам. Бергә чак бар иде, шул хакта уйланам. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Арада юл озын, күрешү мөмкинме? Күп айлар буена зарыгып көтимме? Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Адырсак та бәгырем, кышкы ак буранда. Сүрелми мәхәббәт, шигесере булганда. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Төшемә керәле. Азамат китапларны бик сирәк укуын яшереп тормады. Күбесенчә ул аларны үз-үзе өчен укый. Соңгы арада Зифа Кадырованың китаплары белән кызыксына башлаган. Аның бәхетле бул җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, ВКонтакте сайтында яки SMS хәбәрләр ярдәмендә тавыш бирегез. 1320 номеры тавыш 035 коды. Бераз тавыш җитмичә, 2нче урынны яулаучы клип. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында, бер элеккә шашкандырма, бәхетең кулларыңда. Яшә бәгърем гомрең буя, яратып яратылып, мәхәббәтнең кочагында, сөелеп сөендереп. Бирешми кайгы моңга, бәхетле бул, мәхәббәт аланында. Бәхетле
çeşmede мәхәббәтең мөлдерәп тулып торсын. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында, яшьлегеңнең яшел тавы, шау чәчәкле чагында. Бәхетле бул, бирешми кайгы моңга. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында. Бәхетле бул, йөргән юлларыңда. Күз алдымнан китми шул синең йөзең. Бәхетле бул, бирешми кайгы моңга. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында. Бәхетле бул, йөргән юлларыңда. Күз алдымнан китми шул синең йөзең. Китми шул синең йөзең. Хит парадыбызның лидеры Рамилә укый да эшли дә. Шул сәбәпле китап укырга аның вакыты җитми. Әлеге вакытта диплом өстендә эшләгәч, уку буенча кирәк булган китапларны гына укый. Җәй башлана бүгеннән җыр өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 026 коды белән SMS хәбәрләр юллагыз. Алтын медаль иясе беренче урынны Яулашы клип.
Шулай матур җырлар тыңлый-тыңлый тапшырыбыз ахырына да җитте. Яраткан башкарышың өчен тавыш бирергә онытма. Тавыш бирү нәтиҗәләрен киләсе атнада шимбә көнне сезгә җиткерермен мин. Яшьлек тавышы тапшыруның алып баручысы Мөнир Рахмаев. Шушы минутта мин сезнең белән саубуллашам. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен Supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.